Dostlar, biz sizni selamlaymiz, xayrli erta deb indashamiz. Ham сөйләшәбез безнең 4-нче сәгать аралашу сәгате. Достар, һәр барчагызга да тагын бер тапкыр искәртәбез безнең WhatsApp номерын 8917-75-55-91-5. Гадәттә без соңгы сәгатьтә бер тема тәкъдим итәбез. Тик шушы көннәрдә безнең даими тыңлаучыбыз Рәхим абый бал кортлары турында сөйләшик әле. Башкаларның ничегрәк икән хәлләре, бал кортлары кышны матур гына чыкканнармы? Әле тузганак балын аертып карадым икән. Радио тыңлаучылар арасында хәвәскәр умартачылар бардыр. Әйдәгез әле шул хакта сөйләшик дигән. Бәлки файдалы киңәшләр бардыр кемнәрдеңдер ничек менә аларны саклап калырга. Менә бар бит инде ул проблема. Аны менә сөйләшә дә башлаганнар иде. Кырларны, басуларны агулый башлыйлар һәм ул бал кортларына да йогынты ясый. Тик шулай да язның иртә килүе умарталарга йогынты ясадымы? Менә шулар хакында сөйләшәбез, дуслар. Бу хакта сез бездән күбрәк беләсез. Шуңа күрә языгыз, безнең WhatsApp номеры ачык 8917 85 55 91.